Башка темаларга. Казанның Сәйдәш мәдәният үзәгендә татар сүзе 3-нче халыкара нәфис сүз телевизион бәйгесенең гала концерты узды. Әлеге бәйге Татарстан рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе, шулай ук Татарстан Яңа гасыр телерадио компаниясе ярдәме белән берлектә уза. Чарада иң яхшы нәфис сүз осталарының исемнәре билгеле булды. Кемнәр алар? Тантанадан безнең репортаж. Туган телем синнән алып торган асыл сүзләр. Быелғы татар сүзе бәйгесе гала концерты әнә шулай Роберт Миңнуллинның туган телемә шигыре белән башланып китте. Быел конкурсна Татарстан Республикасы рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән Яңа гасыр телерадио компаниясе оештыра. Безнең барыбыз өчен дә шундый зур максатларга безне этәрә торган, татар сүзен күтәрә торган, татар халкын күтәрә торган бәйрәм бу. Телебез язмышына кагылышлы гамәли бәйгеләр күп. Бу бәйге иң дәрәҗәлеләрнең берсе. Туган телебезнең нинди әһәңле икәненә бай мирасыбызга инандыра ул. Туган телнең нәфислеген, матурлыгын үз эчендә, күңелендә саклап, шуны халыкка җиткерә шундый битараф булмаган милләттәшләребез дип әйтик, менә никадәр күп булуы. Димәк, без бу проект аша менә бу 3 бәйгедә 100 меңнән артык туган телебезгә битараф булмаган милләттәшләребез җәлеп иттек дигән сүз. 100 мең татар инде ул безнең өчен телен яратучы татар бу безнең өчен бик зур көч. Татар әдәби әсәрләрен сәнгатьле сөйләүчеләр комиссия хөкеменә шигърият, проза жанрлары буенча үзләренең бәйге эшләрен тәкъдим итә. Шуларның 30-ы җиңүче исеменә лаек. Төмәннән килгән Екатерина Әхмәтҗанова бәйгегә борынгы Себер ривиятләренә нигезләнеп язган үз хикәясен җибәрә. Бер егет курчак табала, чүпрәктән тегелгән. Ул аңа карый, курчак бик матур күренә. Ул аны яратып китә. Курчак хатынга тәкъдим итә. Әйтә, миңа хатын бул син әле диде. Жюри тарафыннан иң популяр номинациялар булып, шигърият һәм иҗади гаилә номинациялары ачыклана. Алар бик матур татар телендә сөйләшә, гаиләдә, мәктәптә, дуслары белән һәм менә карт әбиләре, бабайларын ул видеога кертеп, бик матур шундый видеоклип әзерләп без төшердек. Ә шигырьне инде безнең дустыбыз шагыйрь Булат Ибраһимов язды. Безнең бабай шушы җирдә туган, халкым дип шапкан йөгергән, атлы булган, алтын куллы булган, уч чыгарган баскан җиреннән. 3 бала әтисе Рүзил Ихсанов җиңүчеләр исемлегендә. Әлеге бәйгедә мин катнаштым Муса Җәлилнең бер үгет дигән шигыре белән. Һәм әлеге шигырь юка гына минем тарафтан сайланып алынмады, чөнки андагы сүзләр минем күңелемә бик хуш килде. Бәйгегә июль аенда старт бирелә. Җиңүчеләрне сайлап алу җиңел булмый. Тыңлаган сайын, караган сайын, күргән сайын көннән-көн аларга хөрмәтем арта төште. Анда бит алар һәрберсе үзләре күңелләрен салып, җаннарын биреп, шул хәтле матур итеп укыйлар. Быелдан башлап бәйгенең үз гимны барлыкка килде. Чара быел беренче тапкыр телевизион проект буларак тормышка ашырыла. Ләлә Зайнуллина, Илдар Галәүтдинов, Татарстан яңалыклары.